Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина алга таба койбір темалар турында. Комсомол районы белгечләре законсыз сәүдә буенча рейд уздырдылар. Мондый чараларның нәтиҗәсе бармы? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Турбина бакчачылык ширкәтендә шартлау булды. Нәтиҗәдә кешеләр зыян күрде, үй җимерелде. Кан биреп кеше гомерен саклап калабыз чалда хәйрия акциясе үтте. Бу хакта тулырак Хәсән Ханова. Законсыз сәүдә белән көрәшнең нәтиҗәсе бар. Сорман трактында рейд вакытында безнең иҗат төркеме дә моңа инанды. Комсомол районы башкарма комитеты белгечләре бу участокка еш киләләр. Мәйданчыкларда автолавкалар тора иде, урамда кием салым, консервалар, яшелчә һәм җиләк җимешләр белән сәүдә иттеләр. Хәзер нинди үзгәрешләр? Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Кәгазьчеләр тукталышы янындагы мәйданда кеше күп йөри, шуңа да урын сатучыларны җәлеп итә. Кием салым, яшелчәләр саталар, беркетмә төзегәч кайберләре китә, әмма урын буш тормый. Алар бит бер көнне бер кеше сата, аннан соң икенче көнне икенче кеше, алар бер-берсен белеп тә бетермәскә мөмкиннәр. Кемнәр инде күптәннән сату, алар өйрәнгәннәр, күптәннән саталар монда, алар инде бер-берсен беләләр инде. Кагыйдә бозучыларны ЮХИДИ инспекторлары махсус җайланма паркон ярдәмендә штрафка тарта. Кайберләре автомобильләрен тыелган урынга куя. Моның өчен аларга 1500 сум түләргә туры киләчәк. Сатучыларның хукук тәртибен саклаучылар да штрафка тарта. Әмма сәүдәгәрләрнең күбесе рәсми рәвештә эшләми. Шуңа да аларга штраф кимрәк физик зат буларак салына. Даими рейдларның нәтиҗәсе бар ди Комсомол районы белгечләре. Узган елны әлеге мәйданга йөк машиналары да керә иде. Алып сатарлар яшелчә һәм җиләк җимешләрне фургоннан ук саттылар. Быел исә әлеге мәйдан бары тик бакчачылар өчен генә. Сатучылар бу урынны күптән көткән, сезонга алар алдан ук әзерләнгән. Помидор растадылар инде, бурычлар үстерәбез, все, бөтенесен киярлар, перос растадылар, кабак, кабачкилар. Әмма территорияны барыбер киңәйтергә кирәк ди сатучылар. Бу урында фермерлар да сәүдә итә. Шуңа да кайбер көннәрдә кайберәүләр сәүдә үзәге янында гына сату итә. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда акыллы завод төзеләчәк. Бу хактагы меморандумга Мәскәүдә кул куелды. Инвестицион проект Россия Федерациясе сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы, Татарстан Республикасы хөкүмәте, Чаллы шәһәре һәм Хайр корпорациясе арасында гамәлгә ашырылачак. Документ кысаларында Чаллы шәһәрендә югары технологияле индустриаль парк территориясендә кер юу машиналары җитештерү буенча заманча акыллы завод булдырылачак. Проект Россия Федерациясын, Татарстан Республикасын аерым алганда Чаллы шәһәрен социаль-икътисади үстерүгә, территориядә уникаль җитештерү булдыруга, төрле дәрәҗәләрдәге бюджетларга солым түләләре керүгә, югары технологияле продукцияны экспортлау потенциалын арттыруга китерәчәк. Проект Чаллы шәһәре территориясендә 2019-2022 елларда гамәлгә ашырылыр дип күздә тотыла. Турбина бакчачылык ширкәтендә шартлау яңгырады, сәбәбе газ чыгып туруда дип фаразлыйлар. Үй эчендә ир һәм хатын кыз була. Бу хакта тулырак безнең сюжетта. Шартлау кичен күбесе йокларга җыенганда яңгырый, йорт шундук ишелеп төшә. Шартлаган тавыш ишеттем, өйләр селкенеп куйды. Уларга да чиләк белән сулар алып, барып, шул яна башлаган ачакны сүндерделәр инде. Шул. Мин 112-ка шалтыраттым. Постоянно шел горгазда шалтыратты, милиция да шалтыратты, звонки. Куркып киттек вообще, үйлер силкенде вообще. Үйлер силкен шухады, ис китте вообще. Метем әле сугышма, әле нәрсә, төрле нәрсә башка керә бит. Йөгереп чыктык. Күршеләр чыкты йөгереп. Эштәге хатын кызны тиз күреп өлгерәләр, иратны исә җимерекләр арасыннан чыгаралар. Пенсионер ират ашыгыч ярдәм хастаханәсенә озатыла. Табиблар күзәткәннән соң хатынын өйгә җибәрәләр. Белгечләр шартлау газ баллоннары аркасында килеп чыгарга мөмкин дип фаразлый. Внутри дома находилось 2 газовых баллона. Ее супруг, так как газ в одном баллоне заканчивался, ее супруг баллон перевернул, чтобы вышли все остатки. На месте происшествия 1 баллон обнаружен, запорное устройство целое, газовый шланг к нему не подключен. 2 баллон не найден. Гүзәл Габдуллина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кан биреп кеше гомерен саклап калабыз. Чаллыда шул исемдәге хәйрия акциясе узды. Кан үзәге белгечләре шәһәрдәшләрне Үзәк район хакимияте бинасында кабул итте. Монда чаралар кан запасын тулыландырырга һәм яңа донорларны җәлеп итәргә булыша ди белгечләр. Урында Хәсән Ханова булып кайтты.
Иртеден жеңілчегіне туклану, яман гадәтләрне читкә кую һәм яхшы кәеф. Хәйрия акциясында катнашырга теләүчеләр шактый булып чыкты. Кемдер беренче тапкыр кан бирергә ниятләгән, икенче берәүләр өчен бу гадәти хәл. Әйтик, Резда Хафизова инде 10 ел донор. 18-нче мәртәбә бүген бирдем канны. Минем каным кешеләргә әзрәк булышсалар, аларның сәламәтлегенә ярдәм итсә, мин бик шат. Кан алу процессы үзе менә шушы кабинетта оештырылган. Кемнәндер 350 мл, кемнәндер 450-не алалар. Бу гемоглобинга да, кан басымы күпме булуга да, хәтта авырлыкка да бәйле. Карточкаларын карыйбыз, дозаларын карыйбыз. Доза нинди назначена, шундай гемокон алабыз кан. Теләге булган һәркем донор була ала дигән сүз түгел. Кан үзәге белгечләре һәркемне җентекләп тикшерә. 18 яшькә кадәргеләр кан бирми. Авырлыгы 50 килограммнан кимрәк кешеләрдән дә кан алырга ашыкмыйлар. Шулай кешенең хроник авырулар белән исәптә тормавы төп шартларның берсе булып тора. У нас есть данные со всех лечебных учреждений города. Это и туберкулезный диспансер, и кожвен-диспансер, психонаркологический диспансер и другие лечебные учреждения города. Если он стоит там на учете, то, к сожалению, как донора мы его уже не допускаем. Хәйрия акциясында 90-га якын кеше катнашты. Барлыгы 35 литр кан җыелды. Ул шәһәр һәм Чаллыга якын 9 район дәвалау учрежденияларына тапшырылачак. Лесенханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Шишкин бульвары берничә сәгатькә шигърият дөньясына чумды. Бөек рус шагыйре Александр Пушкинга 220 ел тулу уңаеннан биредә фестиваль оештырылды. Сәнгать мәктәбе укучылары ачык һавада бөек шагыйрьнең әсәрләре буенча рәсемнәр ясады. Бульварда Пушкин чоры реквизитлары белән фотога төшәргә дә мөмкин иде. Оештыручылар үзенчәлекле флешмоб оештырды. Шәһәрдәшләр бергәләп Пушкин әсәрләрен укыды. Фестивальнең иң мөһим чарасы шигырь бәйгесендә 40-тан артык кеше катнашты. Минем кызыма 3 яшь. Пушкин әкиятләрен, шигырьләрен яратып укыйбыз. Бүген менә беренче тапкыр чыгыш ясарга килдек. Пушкин кичкенәдән үк миңа бик таныш. Минем киштә аның әкиятләре китабы тора. Минемчә Пушкинны гел укырга кирәк. Нинди яшьтә булмасаң, укы Пушкинны, ул һәр вакыт заманча һәм актуаль. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз. От Абхазии до Камчатки. Фермерские свежие продукты к вашему столу. Разнообразие мясных деликатесов, сыры Кубани и Адыгеи. Приходите и пробуйте. Набережные Челны с 4 по 9 июня. Экспо Кама.